Чираттагы кытлау хаты Яңа Терешка авылында үсеп килүче матур бала Әлфинә Руслановна Алиева хөрмәтенә юллана. Бүген гүзәл балакайга 2 яшь тула. Әлеге матур бәйрәме белән аны ихластан әтисе Руслан Рафатович, әнисе Зөлфия Алиевна, абылары Марсель һәм Салават, әбисе Нурия Диганшевна, бабасы Рафат Шамильевич, әбисе Фируза Абдрауфовна котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук Новоспас бистәсеннән апасы Рушания Диганшевна, тормыш иптәше Рөстәм Касымович, балалары Радмир һәм Эльвира гаиләсе белән кушылалар. Әле яңа гына тәпи йөреп киткән кызыбыз беренче сүзләрен чыгарып, шигырьләрен ятлый башлады. Көн артыннан көн сайын түгел, әкияттәгечә, минут сайын ул үсеп, үзгәреп тора. Безнең тормышыбызны бизәүче, гаиләбезгә ям өстәүче чәчкәбез. Бүген сиңа 2 яшь тула. Шул арада син безне генә түгел, бар туганнарны, дусларны да үзеңә җәлеп итеп яраттырдың. Синең киләчәгең алда да җырдай матур булсын. Бала чагыңда рәхәтләнеп, әтиле-әниле, әбиле, бабалы, таулар ышыгында сыман, абыларың янында матур гына үс. Без сине бар җилдән саклап, ышыклап торырбыз. Кечкенә генә кызыбыз бәйрәм каршылый бүген. Аяз булсын һәр вакытта баш очындагы күген. Сиңа насыйп булсын һәр чак бәхет диңгезендә йөзәргә. Бары матур көннәр генә язмышыңда күрергә. Син безнең алтын балыгым, ягымлы кояш нурым. Үсеп җиткәч булырсың син Алла бирсә уң кулым. Матур гына елмаясың, биисең күбәләктәй. Әлегә син бик кечкенә, нәкъ курчак син бәләкәй. Кытлы булсын алтын алмам, матур туган көннәрең. Алдагы җыр сыман матур, уссынла гомерләрең. Әлфиночка, әлегә син бик бәләкәй. Сүзләрен аңламасаң да, без әти-әниеңә иң беренчедән саулык телибез. Алдагы җыр астына тыңлап биерсең дип өметләнәбез. Бәхетле бул балакай. У меня сегодня праздник, я справляю день рождения. Мне уже так много разных прокричали поздравлений. Телефон сигналы ловит, все звонят без передышки. И большой сюрприз готовят мне девчонки и мальчишки. Все девчонки, все ребята, вся шальная детвора. Все торопятся куда-то, собираются с утра. Все идут сегодня в гости, поздравлять меня идут. Ну а вы, чего вы ждете? Неужели не придете? Все дела свои забросьте, приходите, вас ждут. Я люблю повеселиться, пописать чуть-чуть картины. Я немножечко певица и немного балерина. Я волшебница из леса и немного привидение. А вообще-то я принцесса, исправляю день рождения. Все девчонки, все ребята, вся шальная детвора. Все торопятся куда-то, собираются с утра. Все идут сегодня в гости, поздравлять меня идут. Ну а вы, чего вы ждете? Неужели не придете? Все дела свои забросьте, приходите, вас ждут. Взрослее стала и на маму так похожа. Только бабушка сказала, много есть от папы тоже. Он с утра вошел из зала и застыл от удивления. Я совсем большая стала, вот что значит день рождения. Все девчонки, все ребята, вся шальная детвора. Все торопятся куда-то, собираются с утра. Все идут сегодня в гости, поздравлять меня идут. Ну а вы, чего вы ждете? Неужели не придете? Все дела свои забросьте, приходите, вас ждут. Па-па-пара, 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 пара-па. Па-па-пара, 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 па-пара. Все идут сегодня в гости, поздравлять меня идут. Ну а вы,
чего вы ждете? Неужели не придете? Все дела свои забросьте, приходите, вас ждут.